Оппа, Казан стайл. Аңлагансыздыр дуслар, Тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында әлеге композицияларны татар телендә башкаручы эстрадабызның яшь җырчылары Айсул Габдинова һәм Рамил Закиров булачак. Димәк, Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV телеканалында тәмле көрәшне карагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.